Бу хәл борын заманнарда, әллә кайчан булган. Ул чорларда ай мөлдерәп, тын күлләргә тулган. Бер сәгатьтә чәчәк аткан бакчаларда гөлләр, балалар да ай үсәсен атна үскән диләр. Шул борынгы чорда инде ерак бер авылда бер кечкенә кыз яшәгән. Һәм билгеле, ул да ай үсәсен атна үскән. Тик барыбер һаман үсеп буйга җитә алмаган. Нәни булып калган. Көн эшләгән, төн эшләгән ул кыз бик интеккән. Интегүе бер хәл әле, шуңа өстәп тагын әнисе дә, апасы да үги булган. Үги әни үз кызына да эш кушмаган һәм үзе дә бик эшләргә яратмаган. Бар авырлык үги кызга төшкән. Онытканмын, үги кызның исеме Зөһрә кыз. Зөһрә! Зөһрә дим! Кара, әллә төне буе йоклап ятмакчы буласыңмы? Әнә, төпсез кое. Колагыңа китлә, шул коены таңга кадәр күзеннән үк тутырмасаң, бусагадан да атлатмам аягыңны. Бетмәс монда синең кебек әрәм тамак. Ялкау! Бар әйдә, ычкын моннан! Кызым, кызым, матурым, кил монда, балам, кил. Әйдә, бергә утырып чәйләр эчик. Төпсез кое булгач, ул көнне ничек тукталасың төн эчендә? Моны сингә белә, үги әни шуны да белми микән? Белми дә, ул бит мәктәптә укымаган. Атлый Зөһрә урман аша, төне шундый тыныч, артык тыныч. Андый төннәр бигрәк тә куркыныч. Тиз-тиз атлый бик ашыга, үләннәр арасыннан аңа дию, җен-пәриләр карап торып, аның артыннан куган кебек тоела. Ай менә күрсә иде, әйдә Зөһрә күккә меник дисә иде. Шулай дисә, мин каршы килмәс идем. Шулай дип уйлый-уйлый, төне буе Зөһрә төпсез кое авызына күлдән су китерә. Күпме генә су китермә, тулмый шул төпсез кое. Сискәнә кинәт Зөһрә, кемнеңдер җылы карашын тоеп. Карый ул исе китеп, Айдан туп-туры әллә баскыч төшә күлгә, әллә таң нуры. Җылы итеп ай елмая һәм инде менә таң атканчы дип ашыгып, кыз айга менә. Менә инде шул төннән соң җирдә Зөһрәне күрмәгән ди беркем дә. Әллә чынлап булган бу хәл, әллә инде чи ялган, ләкин халык хәтерендә Зөһрә кыз шулай калган. Тик син сүзләргә ышанма, үзең тикшереп кара. Тулган айда кыз сурәте, ул һаман суга бара. Бар йолдызлар сүнгәч таңда һаман бер йолдыз көлә. Ул йолдызны, дөрес булса, Зөһрә йолдыз диләр.